Peygamberinin tışkı kıyafeti, Аның затлы bedeni. Enes ibn Malik, Allah'ından razı bulsun, bu laydı beytti. Peygamberinin Allah'ından ana salavatı hem selamı bulsun, yüzü ak hem Etir tamşıları inci pürtüklerine ıxşaş idi. Atla birgen vaqtta ol unğa hem sulğa bügüleydi. Һәм мин Аллаһ елшесенең уч төпләре сыман ефәк кебе кимшак учларга кагылганым булмады. Һәм һеч кайшан аннан килгән хуш истәндә тәмлерәк мускус яки амбра исен тойганым булмады. Аның буе Әлбара ибн Азиб Аллаһынан разый булсын булай дип әйтте. Аллаһның елшесе Аллаһның салаваты һәм сәламе булсын. Урта буйлы, җилкәләре киң шәшләре кулак яфракларына кадәр җитә иде. Бер вакыт мин аны кызыл төстәге киемнән күрдем. Һәм минем бер кайшан тышы кыяфәте буенча аннан да күркәмрәк кешене ишаратканым булмады. Аның йөзе Каб ибн Малик Аллаһыннан разы булсын булай дип әйтте. Аллаһның илшесен Аллаһның аңа салават һәм сәламе булсын. Сәламләгәннән соң аның йөзе шатлыктан яктыра Аллахның илшесен нәрсәдә булса шатландырган вакытта аның йөзе яктыра һәм айның бер кисәге кебік була иде. біз аның шатланғанын шуннан белә идек. Әлбар исемле сахабадан Аллаһ һәннән разы булсын, қылыш йөзе кылыч төсле идеме дип сорадылар. Ул җавап бирде: "Юк, киресенчә ул ай төсле Аның чәчләре Әнәс Аллаханнан разый булсын, былай дип әйтте. Пәйгамбәрнең Аллаһның аңа салават һәм сәламы зур иде. Һәм мин моннан соң аңа охшаш һеч кемне күрмәдем. Һәм аның чәчләре дулкын сыман бик үк бөдрә дә һәм бөтенне юктыры да түгел Аның күзләре Джабир ибн Самура Аллаһаннан разый булсын, былай дип әйтте. Аллаһ илшесенең Аллаһның аңа салават һәм ауызы зур иде. Анын күзләренең агында бераз кызыллык бар һәм үкшәләрендә аның ит аз иде. Аның тиренең хуш исе. Анас ибн Малик, Аллаһ анан разый булсын, булай дип әйтте. Бер вакыт безгә күндезен киргәч, пайгамбар Аллаһның аңа салават һәм сәламе булсын, йоклап аларга дип ятты һәм тирләде. Шул вакыт аның янына савыт тотып минем әнием килде һәм шул савытка аның тир тамчыларын җыя башлады Уянғаш, пәйгамбәр сорады я ум сүләйм ни эшлисең син һәм минем әнием җавап бирде бу синең тир тамчыларың без аны үзебезнең хуш буйларыбызга кушабыз чөнки ул иң күркәм истарата. тарата пәйгамбәрлек аның аллаһның аңа салауат әлам булсын аркасында Ике қолақ сияги арасында айрым ашық булып миңге охшаш пайгамбарлык мөһри көрүнүп турган. Чабир ибн Самура Аллах анан разы булай деп әйткән, мен аны калак сиягында күгәрчен юмаркасы зорлыгында булган пайгамбарлык мөһрин көрдем. Ул аның тәнине охшаш иде.